Общежитиенең түбәсен калаен алып ташлаган. И әнә, монанда күренә микән? Менә бер машинага китереп чәпәгән. Менә монда нинди җил булган, әнә түбәне снес монда, ярты башына. О, әнә тегендә вообще җимерелеп ята, вообще түбә юк теге башта. Менә монда калай бар. Вич бетереп ташлаган. Монда менә түбәне полностью снес. Түбә юк. Ярты баш. Тегесенә менә әзерәк эләккән. Тегендәге өйгә дә эләккән. Монсының калайларын алып ташлаган. Бу яклап өйнең икенче ягына караганда тоже түбәсе юк. Бу ягыныкын снес бит инде менә. Тегендә бөтен аны ике өйнең түбәсен алып ташлаган, анда искә алсагыз агачлары юк иде, бу якка карап. Безнең инде менә бу башта халык әйтә инде агачлары юк иде, бу якка карап. Безнең инде менә бу башта халык әйтә инде агачлар саклап калган ди инде шушы өйләрне, өйләрнең түбәләрен. Бу менә Свобода Одинның түбәсеннән берничә калаен алып ташлаган. Алып ташлап бөтенләй анда килеп төшкән машиналарга. Общежитие буенда общежитиенең түбә калайлары ята. Менә тегендә берничә лист ята озын. Теге башта агачлар сынган, хәбәр төшерәбез. Менә монда агачлар сынып калайлар ята. Монда бик нык булды инде, мондай бер бездә булганы юк әле бу тирәдә. Чакмашта булганы бар, частный домнарга тигәне бар, но трехэтажкалардан алып ташлар. Менә монда җимергән. Первый школаның менә калайлары ята, түбәсен җимергән. Менә үзе түбәсе җимерек. Первый школага да зыян килгән инде монда. Тракторный урамында Магнит магазинына нык зыян килгән. Менә карасагыз, түбәсен ничек җимереп ташлаган. Монда менә калайлары ята бит.